Югары Стәрле авылы китапханәсендә балалар шагыйрәсе Резеда Шәрипова белән очрашу узды. Анда Сарлы һәм Вахитов мәктәпләрендә укучылар һәм укытучылар катнашты. Резеда апай иҗатында замана балаларының кызыклы, үзенчәлекле дөньясы чагылыш таба. Җырлап кына укылган аның шигырьләреннән яктылык, җылылык бөркелә. Шушы үзебезнең якта туып үскән генә түгел, бүгенге көндә дә үзебезнең туган ягыбызда, үзебезнең районыбызда хезмәт итүче. Һәм инде безне үзенең шушындый матур әсәрләре, шигырьләре, хикәяләре белән куандырып торучы. Рәхмәт төшкерә Диоби. Укая төшә икән. Төшә шакай яңгырсып, башыма чишмәсен икән. Кенфит белән чәй эчәргә утырган идек тәмләп. Бу буш калган кенфит калды. Чак китмәде тегерәк. Гел бер сүзне тукылды. Үзең тырыш, укыды. Кара инде син аны шундый буламы? Куйнак җитте ди, синең вакыт үтте ди. Аны тыңлап тормадым, баштан аяк урандым. Шаны таптып калган, туйганчы шугым талдан. Булса да җиңә алмады буран. Арыгынан кашып китте, ташап калды урак. Элекке шутышкан да, оясына качкан да, утыра бирә пусып, бодай бөртегән сусып. Мин лифтны көткәнче, баскычлардан төшкәнче, тавыш та юк кешедә, их күрми калды берсе дә. Чиктән күзәтте булам, әйтсә тушылчак. Акбайга түгәрсә, кирәк булган муенчак. Дөньямны отып качак, тиккәче куып бирсәм, ни файда ул дөрестә? Кирелеп кидергәнме, вакыт ягы онытылган. Мин кайтканда кояш инде яткан иде йокы. Килеп җиткәнче күп дәрес үткән булар. Иң яхшы билгеләр инде барысы да беткән булар. Бакчада кызарып җиләкләр пеште. Әмма алар күрше бакчада шул. Кыйма ярыгыннан күзне яндырып, авыз суларын китереп торалар. Нигә җиңмиләр икән? Әллә яратмыйлармы? Яратагыз, туганны безне, яратагыз.